Күндә майлы бутка булмый татар халык мәкале. Дуслар, бу мәкаль безнең тапшыруга бер ничек тә кагылмый. Чөнки безнең тапшырыбызда майы да бар, кирәк булса буткасы да. Кем кирәк? Әлбәттә, бу майлы бутканы пешерүче генә. Сәлам дуслар, ТМТV телеканалында тәмле көрәш тапшыруы һәм инде бүгенге кунагыбызны каршы алыгыз. Татарстанның от кызынган артисты, матур җырлары, репертуары белән халыкны тамашачыны гел дә сөендереп торучы, үзе дә матур булган алсу йөзле Алсу Әбелханова. Алсу Әбелханова, әле алсу йөзле генә түгел, алсу төстәге Mesela fufayka da kiyinge. Fufayka, bu kofta. Kofta. Alsu selam. Selam. Diye haller nişek. Sorama hallerimni. Benim cevap gel şimdi gına hazır. Yarar, yama aylarını yaxşına qarşı aldın. Yangi aylar uzatıb jiberdin. Ötdüyündə alar. Hazır indi yazını kütəbiz. Yaz bəyramların həm əlbəttə indi yazğa əzirlənəbiz. Yarar, yazğançıq əzirlənəsin. Nəcik əzirlənərək Яңа ел үтәгенә, yolkalarını, şırşılarını jiyib alabız da, şundan sonra мен yazını tuya başlayım nişikdir. Qışlarda başqa... İkinci qınvar kününü şırşını jiyib alasın mı ələ? Yox, kirək vaxtda indi. Hazır senin yiyində şırşı yox indi qısqası. Əligə yox. Kütəbiz dekabrını şırşı qoyarı şimdi. Also, bizden tapşırığın şartlarını sen biləsin, qatnaşqanın var. Sen bizim tapşırığımızın hər deyim qonağı deyib etdirə kerek. Sizə mən bir rəxətlənib kilib, yığış kiləm, həm rəxətlənib kiləm, çünki mən gül jinirgə turuşam. Күзләреңне табага майлап киләсең инде. Табаларны күреп торам, сайлап кына, өйдә минем менә шушы сезнең матур гына посуданың коллекциясе. Шуңа күрә аны тулыландырырга кирәк. Бер мәдәр Кукмара дигән бүлмә. Әлбәттә. Яхшы, Алсу, аны утарышын башта җиңәргә кирәк. Син безнең телевизион тамашачыбызга каршы көрәшәсең. Син инде миңа кытлаулы шундый ниндидер авыр гына рецепт сайлагансың. Мин түгел. Чөнки мин редакторлар сөйләй Алсу. Бүген рецепты бик җайлы булып чыкты шул. Дип уйлыйм инде мин, әле сиңа аны башкарырга кирәк барыбер. Кыймакмы? Рецептны хәзер күрсәтәм. Син шул рецепт буенча нәрсәдер әзерлисең. Анасын тапшыру ахырында әгәр дә син әзерләгән ризык нәкъ менә фотода кебек килеп чыкса, тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл заводыннан әлеге Кукмара табасы кыймак пешерә торган. Тутып кына карыйм әле, бәлкем миңа насип та булмастыр. Таба синеке булачак. Беләсеңме, нәрсәсе белән монсы миңа ошый. Бар биттеге тоткасы алына торган. Мәсәлән, монсыныкы алынмый. Мин яратмыйм алына торган. Менә дә хатын ничектер шулай. Миңа дә менә мондый ярат күбрәк. Түгел. Менә моны белән байтыр. Шалтыр. Ашны кирәк бит. Гранит ультра турында силәрмен бераз гына. Әйтә башта әле моны утырга кирәк икән, бераз соңрак силәрмен. Спонсорларыбыз турында да. Так. Алсу, игътибар экранга, кем икән ул безнең сиңа каршы көрәшүче телевизион тамашачыбыз. Гүзәл. Бакирова Камилә, 36 яшь, Буа шәһәрендә яши. Балалар бакчасында тәрбияче булып эшли. Буш вакытында төрле кызыклы ризыклар пешерә. Сәяхәт итәргә ярата. Төркия, Германия, Греция, Кытай илләрендә булганы бар. Тәмле көрәш тапшыруында катнашып, үзен сынап карарга булган. Я, Алсу, без инде таныштык Камила белән. Камиләдер инде ул татарча. Мин татар исемнәрен теге татар шәйткенне яратам, беләсең менә. Алсу түгел, Алсу. Алсу. Уфага барсаң Алху. Шунда. Алху. Ярар, калдырып тоек Алхуны. Менә шундай рецепт. Син нәрсә икән? Мин мондый әйберләрне балаларга иртә белән дә кич тә мәктәпкә дә эшләп куям. Без Алсу син җиңдең. Әйдәгез, рәхмәт, бик зур сау булыгыз. Алсу, бу бургер дип атала, бургер. Ләкин беләсеңме, бу бик файдалы бургер. Бу вегетарианнар өчен белмим. Ну, да тавык. Итсез. Менә тавык. Менә бит тавык бит ул. Балыкмы, тавыкмы бу нәрсәдер инде? Суган түгел микән? Мин аны үзем бетермәдем, яры. Хәзер бераздан мин үземнән теге ярдәмчеләрдән, редакторлардан сорамын аны рецептын. Аның рецепты бармы? Минем өчен генә бар. Юк, анда эштә. Алсу, сиңа моны әзерләргә кирәк. Белмим ничек, менә шул карадым да исемне калдырдым, 1 2 3 Юк, подождите, аңламадым. Аны мин эштә нәрсә булганын белергә тиешмени? Менә яфрак бар инде, үлән, помидор бар. Кыярмы, сельдерей? Кыяр кебек. Ну менә бу балыкмы, тавыкмы, аны ничек белергә? Улмы? Күкәй бар. О, күкәйне күрдем. Күкәй булгач булган инде монда. Иң мөһиме күкәй. Алсу, сиңа уңышлар теләп калам. Үзеңнекен истәсәң ярыймы? Өстә. Рәхәтләнеп, иңнән алып килеп. Истәргә була. Әгәр дә алып килгән булсаң, мин сиңа уңышлар телим дә көрәшебезне башлыйбыз. Я, Алсу, менә күрдеңме монда өстәлдә күпме әйбер пәйда булды.
Күрдем. Үлән, күкәй, әшмәтән, бу Кайда ипи? Булочка. Он бугай. Нинди ипи? Булочка. Нинди булочка? Алсу. Бургер була бит безнең. Булочка булса, ул бит диетик. Юк, без булочканы үзебез ясыйбыз менә. Әлбәттә. Алсу. Син ясын аңламадыңмы ни әле? Менә тавык, тушы дип әйтәбез. Помидор, кыяр. Бетте. Табалар. Кая Менә булочка? күкмары табасы. Маса белән без духовкага сәдер затачакбыз. Анда тавыкны ясарбыз без духовкада. Да. Ну, карарсың. Кирисенчә эшләргә була. Монда тавыкны, монда Юк инде, монда күкәйне, анда тавыкны ясыйбыз. менә алсу. Нәрсәдән башлыйсың, әйдә? Аның кайсы табада эшләгәне бит инде мөһим түгел, шулай Юк, бит. әлбәттә. Нәрсә сөйлим, булочка кайда? Син миңа рәсем күрсәттең, бургер. Ул бит булочка күкәйдән тора. Син аңламадыңмы аны әйме? Ул Теге нике бек, омлетмени? Әйе, омлет. Мин мәйтәм, эштәдер аның... Бер омлет астында эчендә теге бирләр бар, икенче омлетны Мин каплап бит куйганнар аны да бастырып. бургер ипидән дип уйлаганым. Бер ул сырны син миңа ачтың. Әйе, ул сырны ачтым. Юк, Ада ипи ипи пешерә башлый. Я, алсу, әйдә менә, дәвам ит шул урыннан. Әйдәгез, менә бу Булай тавыкны имен. Әйе. Тәмле генә тузлап, бырычлап, приправалар булса, приправалар белән шулай иттереп тәмләттереп имен. Табада Әйдә табада. ике яктан кыздырабыз. Кыздырабыз дип инде аны Аны бик каты кыздырган ярым, Кыз чөнки ул әйе, диетический булганда, әйе, без аны аз гына теге бәлкем су салып та парлатып алабыз, әйе. Аннарысын, мин бит инде шулай ук ПП белән шөгыльләгән кеше. Әлбәттә, күреп торам. Аннарысын без омлет ясыйбыз. Бу омлетны духовкада пешерәбез. Менә формочкалары кирәк була инде. Бәлкем кыймак шикелле генә түгәрәк кенә эшләрбез без аны. Кара, бәлкем монда җәергә дә духовка атып җибәргә дә Аннары кисәргәме? Юк, әйдәгез инде кыймак формасында ясыйк. Ярар, алсында бит. Син. Ул түгәрәк кенә була, Син кисмиш. билгелисең, син киңәш карар кабул итәсең. Алайса, омлет теге шундый пыфылдап тора торган булыр өчен, сода юк бит безнең, име? Бездә бөтен нәрсә бар, алсу. Без Син сырагына. алайса күкәйләрне взбиваем. Взбивать итәбез күкәйне. Он кушабыз, каймак кушабыз, һәм инде белә бу разрыхлительне әз генә кушабыз, име? Һәм инде сода булса мин әз генә сода да салырым, әз генә күтәрелер өчен. Нык итеп без аны взбиваем, нык итеп. Алсу, сиңа бүген ярдәмгә киләчәк. Менә бу техника. Шулаймы? Монда аны взбивать итәргә сиңа бөтен нәрсә бар, име? Безнең тапшыруның партнеры булган Мили компаниясының техникасы. Ул индукцион плита, анда духовка, безнең хәтта пароварка да анда бар, име? Хәтта бөтен нәрсәләр бар. Һәм әлбәттә инде ярдәмгә киләчәк безнең тапшыруыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт-саба заводы. Кукмара. Акционерлык җәмгыятеннән менә бу табарны сәлам. Табалар нәрсә кирәк сиңа барса ярдәмгә килә. Әлбәттә мин дә ничектер сиңа мораль яктан бәлкем ярдәм итәрмен. Алсу, әйдә. Күп сүз китап өчен бик яхшы дигән мәкаль бар. Әйдәгез бер савыт бирсәгез, мин тавыкны шунда әзерләп куяр идем. Тозлап, бырышлап. Савытын да бирәм. Син нигә монда гына ярамыйсың син аны эшләргә? Бу бәләкәй миңа. Бәләкәйме? Бәләкәй, мин зур савыт ярат. Так, алсу, алайса мин сиңа савыт бирәм, менә мондый савыт. Ярыймы сиңа шундый савыт? Ярый. Бу бик матур савыт. Булды? Әйе. Эшли башлыйсыңмы? Эшли башлыйм һәм тавыкны кискәлим, чөнки бу зур минем өчен. Минем уйлавым бәлкем күп тә кирәк түгелдер, әйме? Менә монда син әлегә шыпырт кына, теге тыныш кына, бәлкем эшеннән нәрсәләр кили кисәтер, ә мин инде безнең тапшыруыбызның спонсоры турында да үземнең җылы сүзләремне ирештерим әле. Әйткәнемчә, тапшыруыбызның генераль спонсоры Кукмара металл савыт-саба заводы акционерлык җәмгыяте. Кукмара сөдә маркасы билгеле булганча ул вакыт белән сыналган шәп савыт-саба һәм Германия технологиясе буенча үзебездә Россиядә җитештерелә. Кукмарада әлбәттә инде аңлашыла. Әгәр дә сезгә уңайлы булса, сез бу савыт-сабаларны, кастрюльләрне, табаларны барысында алырга мөмкинсез интернет кибет аша һәм әлбәттә инде үзләренең фирменный кибетләренә дә барып, үзегезнең җаныгыз теләгән һәр төрле савыт-сабаны багажник тутырып, яисә сумкалар тутырып, игезгә алып кайтып китә аласыз. Кукмарада бар фирменный кибетләре һәм бар Казанда инде 4 кибет. Павлюкина урамы 114 адресы буенча урнашкан, беренче кибетләре, икенче кибетләре Рихард Зорга 11Б адресы буенча урнашкан Горки парк сәүдә үзәгенең беренче катында. Мусина урамы 23
Б адресы бойынша һәм 4-нче кибетләр ачылды. Син беләдер микән, юк микән? Сузгородта, Авет төзелеше районында, Ленинградская урамы 27-нче йорт адресы бойынша орнашкан бәхетле сәүдә үзәгенең 1-нче катында менә. Миңа сөйләшергә кушмадылар. Бик дөрес, син шуның хәтле Тыйнак. тәртипле, тәрбияле артист икән алсы. Зур рәхмәт. Менә дуслар, спонсорларыбызга рәхмәт. Кыймак өчен менә бу идеаль. Рәхмәт. Күптән түгел менә кыймак пешердем бит әле. Шулаймы? Үзем әйе. Менә шундый табада. Менә ничек менә Ләйсәнгә Хатын шаккатты малай. Ничек Ләйсәнгә Мин аны 1 елга бер тапкыр татарча ничек була завидовать, көнләшмәскә Кирәк түгел, кирәк түгел. Ничек Мин аны көнләшмәскә? елга бер тапкыр пешердем. Эй, Алсы. алай Ярый түгел. түгел, көн сайын пешерә торган булса. Алай түгел. Көнләшергән. Я Алсу, әйдә минем турыда түгел сүз, безнең турыда түгел, синең турыда. Шулаймы? Синең гаиләңдә хәлләр ничек? Ничегрәк? Мин беләм, син бер вакыт Инстаграмга чыгардың, син Бульницкә дә эләккәнсең икән. Аны искә төшерәсе дә килми. Ярай, искә төшереп Искә төшерәсе килми, чөнки бөтен дөнья эләгеп чыккан инде улай бергә дип уйлыйм. Сиңа да эләкте инде ул нәрсә. Эләкте, бик көчле итеп эләкте, каты итеп. Съемкалардан соң, яңа ел съемкаларыннан соң, матур гына яңа ел концертларына катнашып, Аллага шөкер шунда катнашып өлгергәнмен, чөнки шиләгәннән соң яңа елда үземне карап утырдым, әйтәм, әле дә шунда җырлап өлгердем. Кыскасы узып китә торган булсын инде. Узып китә торган булсын, авыр гына булды инде әлбәттә, әмма дә ләкин менә Аллага шөкер хәзер инде хәлгә килдем. Нормаль хәлгә килгәнсе. Әле бит мин шуннан соң дәваланып та кайттым Кавказга. О, Кавказда кайда? Севкав, минеральный вода. Минеральные воды. Иштеңме соң? Иштем. Куендым. Минеральный Массажлар ясат, минеральный ванналарда да хәтта яттым. Реабилитация сапатын үзеңә. Әлбәттә. Яхшы. Тауыкны Тауда шудыңмы соң? Анда бит. Дамбайга барып. Менеп кенә төштек. Чөнки мин лыжалар яратмыйм. Матур, бик матур һәм һавасы бик әйбәт. Тауыкны тәмдерттем, монда бырычлар, приправалар, тузлар салдым, әз генә торсын шулай. Матур итеп. Ярар, торсын. Шулай. Безнең кыйгара калып. Хәзер инде без омлет ясыйбыз. Тавыгың монда, яме? Әйе, омлет ул инде шул ипи урынына дип аңладым мин. Күкәйнең агын алабыз да, менә шушы айрабыз да матур әйбердә матур савытта булгатабыз, нык итеп. Монда бер ярым әйтсәң. Әйе, аны инде Сарасын монда саласыңмы? юк, монда аннары агын куябыз да. Сарасын кая куясың дип асым. Әйдә сарсын шунда айрабыз. Син әле һаман Кавказда йөрисең Мин Кавказда. Кайтып җитмәгәнсең Мен бугай. Кавказ һавасында йөрим әле хәзер. Тукта, мин сиңа ярдәм итәм, әгәр дә кирәк булса, сиңа җайлырак булса. Шулай итәләр менә аны. Әлбәттә, менә син агын хәзер монда саласың. Кыры аның агын айрап биргә кирәк бит әле. Сарысы эләкмәсен өчен. Сарысы эләксә, Әйе, Алекса. ул уже Кабармаячак. Кабармый. Шуңа күрә матур гына әкрен генә. Әйе, бу бик җаваплы процессны эшләп карыйлар. Төшмәсен генә инде, төшмәсен генә. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ул бит тортлар ясаганда устарып бетәсең аны менә. Айрым. Син тортлар ясыйсың? Элек ясыйдырым, яшакта. Хәзер ашамас өчен ясамыйм. Үзем ашамас Сатып өчен. алырга да була. Үзем ашамас өчен балаларга да сирәк кенә эләгә инде шунда. Күрдегезме, берсен пычак белән батты, икенчесен бай. Шул Әйе. Уңман хуҗа бикәләр шулай. Ярар, Алсу, димәк, хәзер без инде алай берне калдырдык. Кавказларым да калды. Әйдә иҗат. Калдыдыр дип уйлыйм инде, кабат булмасын инде. Шуңа күрә Иҗат турында сөйләшәбез. Сөйләшик. Синең менә миңа бик кызык күргән бар иде мин синең Инстаграмында Кара Урман дигән төркем группа. Булар синдә җырлый торган җегетләр, кызлармы? Булар аерым берәмлекме шундый? Кемнәр алар? Нәрсә ул? Нигә синең проект ул? Минем яңа төркемем, уйлап таптым. Яңа Яңа яшьтә төркемем. күренми бит әле аның хәтле. Нишләп син алай әйтәсең? Алар менә ачуланалар ишетсәләр. Ничә яшь алар? Алар яшьләр. 20 яшьлек түгел бит. Ну, алар 30-га хәтле барысы да. Һәм инде мин бер ел кастинг ясадым. Вот как раз карантин булганда мин нык итеп шөгыльләндем шушы әйбер белән. Миңа шундый җайлы булды. Кастинг ясадым, Инстаграмда да очрашып та тыңладым бик күп җырчыларны. Минем шундый җаваплы задача иде. Алар төрле телдә җырларга тиеш. Чөнки универсаль булырга тиеш. Русча, инглизчә, татарча, испанча инде. Әйе, ну испанча, зарубежный җырларны. Имакка кирәк. Ничә кирәк? Сиңа ничек? Белмим, Алсу безгә жәл түгел. Кулдан барсын. Алай сайда менә туктыйбыз шушы күкәйдән син. Син жадный икәнсең. Юк, мин бөтенләй саран түгел. Мин аны барысын да кулланырга дип уйлаган идем. Куллан рәхәтлән. Юк, шулай кирәктер дип уйлаган. Миңа бөтенләй.
Шуңа күрә Benim tavuklarım salgan көкей түгін. Әйе, шуңа. универсаль төркем төрле телдә җырларга тиеш. Алар татарча, русча, инглиз, испан телендә, чөнки безнең репертуар шундый төрле булырга тиеш. Анда ике егет, ике кыз эме? Ике егет, ике кыз һәм алар бии белергә тиеш. Теге басып кына булай итеп җырларга түгел, ә нинди Кыскасы шундый ни, зажигать итәргә тиеш. зажигать итәргә тиешләр һәм мин алар өчен репертуар сайладым, җырлар алдым. Һәм инде без бүгенге көндә 3 трек яздырдык. Алар минем белән бергә дә һәм аерым да җырларга. Җырларны яңа җырлар яздырдыгыз Яңа, алар өчен. Мине яңа дип ни дип? Яңа берсе чыкты Кара Урман белән, Кара Урман төркеме белән, аның исеме Кара Урман. Кара Урман төркеме белән Казан дигән җырны чыгардык, клип төшердек. Анда инде безнең ул социаль җыр булды, Казанга багышланган һәм төрле илләрдән безнең татарларыбыз катнашты. Бөтен илләрдән видео җибәрделәр, без инде аны клип ясап чыгардык. Берләштердегез. Әйе, һәм TMTV каналында төшердек әле без ул клипны. Әйе. Һәм икенче трек безнең безгә кушыл син дигән ул Яңа йолдыз проектында катнашты. Кушылды ул җыр, без бергә җырладык. Ә инде өченче җырыбыз, әле менә генә Татар радиосында чыгачак ала бирсәм, ул Сию җыры дип атала. Бу җырны Фарук Закиров, Ялла төркеменең хуҗасы, Фарук Закиров язган 70 ниченчедер елда. 71-нче Һәм елда. ул үзбәк кинофильм, үзбәк киносында катнашкан ретро җыр, без аны яңарттык, шундый матур итеп, современный гитаралар яздырып. Сез шул авторыннан сорадыгызмы ул җырны? Әлбәттә, без киңәштек, Нәрсә диде? сораштык. Җыр яшәргә тиеш диде. Ага. Яшәсен җыр Әйе, дигән чөнки девиз аны белән. беркем дә җырламаган. Шуннан соң Моны син ничек? шулай минем эшемне эшлисең инде. Рәхмәт. Юк, мин сиңа ярдәм итәм. Рәхмәт. Бу техниканы яхшырак белән бит инде. Әйе. Әйтәм ич, менә Ләйсәнгә ничек көнләшмәскә? Минем уйлавымча, Алсу карары. Булды бит бу. менә берсен генә белмим, разрыхлительне хәзер салыргамы, соңыннан гына Алсу, салырбыз. мин дә белмим, беләсеңме? Беләсеңме, мин дә белмим. Так, ничек әле бу? Дирсең. Ипләп кенә без аны алабыз. Менә. Кара дусаны сәкелеп чыкты безнең монда. Селкенми дә. Әйе, селкенми дә. Так. Әйе. Бәлкем противень әзерләрбез, юкмы? Анда салырга кирәк була пергамент. Юк, анда яки кирәк май. булмаячак. Аның өчен безгә махсус менә бу Мили компаниясының белгечен чакырырга кирәк булачак. Ул безгә аңлатачак, әйе. Ул менә аларның теге табаларына андый кагазны салмыйлар да, аны хәтта майламасын да була дигән күп. Шулаймыни? Мин әйткәннәре perfect clean. Вау. Җуарга бик җайлы. Вау диярсең, татарча. Күпләр табыста шулай, буларны да шулай. Хәзер без миңа бер калак кирәк була. Так. Яки Димә? Агачтан юкмы? Бар. Алсу. Менә сиңа менә андый. Агач, кызыл кашык. Рәхмәт. Гел агачна түгелме? Ага. Так, Миңа хәзер- кызык нәрсә эшләрсең икән син хәзер? Минем уйлауча, беренчедән тоз салырга кирәк. Тоз сы дигәнендә, яме? Аз генә инде, аз генә, чөнки бу инде ПП булгач, теге аз генә. Аннан соң разрыхлитель салыйк булгач. Әлбәттә. Белмим инде булгач. Он салык. Он салабыз, башта желток, Әйдә. сарысын. Кушабыз һәм бүтән инде тегендә җибәрмәбез дип уйлыйм. Бу булгатма. Кул белән абыгатасыңмы? Кул белән абыгатасың. Әйе, шулай дип уйлыйм, белмим. Белмим. Әйдә шулай итик. Кызык килеп чыгаймы? Тәмле генә булсын инде. Тәмле булса, ничек булса да, ул кызык буламы, юкмы? Тәмле генә булсын. Һәм каймак салабыз. Әйе. Алсу, барысына син эшлисең, син беләсең, Кара Урман турында сөйләп бетермәдең, аз генә димәк, ике егет, ике кыз, синең проект һәм синең Ул минем продюсерлар. хыялым иде, чөнки Синең хыялың иде, Әйе. булды. Син димәк үзеңне продюсерлар сынап карарга уйладың. Син үзеңдә Мин иҗатыңны үземне дәвам итәдең. продюсер дип санамыйм. Мин ул әллә нинди теге чит илдән килгән терминнар кулланырга бик яратып та бетермим. Художественный руководитель дип әйтик. Димәк, булай. Сәхнәдә Кара Урман Төркеме. вокаль квартеты. Художественный Сәнгать җитәкчесе руководитель. Алсу Абелханов шаярып булачакмы? Әйе.
Сен отырасың. Музыка. Сен теге залда амасыз. Музыка. Жоқ, сен теге Фарука залда. Закирова. Тота тамашашыларына тұрбасың ба деп башқара қылбай. Yok, anın devamı var. Muzika Faruka Zakirova. Sözleri Кімдікі? Ramiz Eymet'niki. Оңышлар, иә маңызы? Рахмет. Ну, өзің турында білсің бейтін, сен проекттің, сенің жырлар, сенің клиплар. Әлбәттә инде беренчедән хәзер инде күбрәк шушы төркем белән бергә. Әлегә чыгыш ясыйсыз. Минем әйтүемчә, менә без Син үзеңнең концертларыңда бергә җитешеп җыр эшләдек, ясадык. Һәм инде менә Уфага да барырга тиеш идек бергәләшеп, премия, туган тел премиясына анда инде мин шул чирле булганга катнаша алмадым, әмма дә ләкин барыбер алда шундый планнар бар. Сабан туйларда бергә чыгыш ясарга, шәһәр концертларында һәм дә инде безнең тамашачыларыбызны шулай ук Алар сиңа бэк-вокалда торачаклармы? Юк. Бу аерым төркем, алар солистлар һәм бэк-вокал дигән нәрсәне ничектер уйламадым. Ой, нинди разный тәмле әйбер килеп чыкты. Тәмле дип әле безгә калып карамады. Тәмле. Ну, массасы булай, бик ни. Ой, тәмле. Күркәм күренә. Массасы бик күркәм. Алсу була бит бу. Була. Монда каймак, монда күккәй, монда он разрыхлитель. Хәзер инде нәрсә? Мин шулай уйлыйм. Без шушы противенне тутырып кискәләмибез. Без кыймак кысымын гына ясыйбыз да түгәрәкләп. Шулай дип уйлыйм. Алсу, безгә алай гына түгел әле, безгә тавыкны да менә кыздырырга кирәк, әйме? Кыздыра куярга кирәк. Бу эшләрне кушып җибәрер өчен, башлап җибәрер өчен безгә Мили компаниясының инде белгечен чакырырга кирәк. Аның исеме Евгения. Евгения, добро пожаловать. Рәхим итегез. Там красиво с вами. Алсу, таныш был Евгений, знакомься. Алсу. Очень приятно. Евгений, все. Я вас познакомил, я ухожу, вы сами разберетесь. Они тетәдә сөйләшик. Русча. Жени татарча белмей. Ярар. Аңлауын аңлый бугай. Но я думаю, что я скоро научусь. Әлбәттә инде. Я буду очень Такие стараться. слова, как ипи, акша, бир. Да. Я Женя, рада ну вас давайте рассказывать, да. приветствовать на кухне Мили, где мы каждый четверг проводим тест-драйвы для наших клиентов. И они, так же, как и вы сейчас, могут попробовать эту технику в работе перед тем, как приобрести ее к себе и выбрать тот прибор, который будет нужен именно ему и его семье. Техника Мили – это немецкое производство, уже более 120 лет они занимаются производством бытовой техники, и все это время занимается этим две семьи, то есть они не прекращали производство, и качество от этого только на высоте. Сегодня Мы делаем ПП-бургеры. прекрасно. Здоровое питание – это прекрасно. И в этом нам поможет техника Мили. Кстати, насколько я знаю, ПП-бургер нужно будет выпекать на противне в духовке. Да. И покрытие противня Мили позволяет, не смазывая его с маслом или не используя пергамент, выпекать прямо на этом противне. Потому что покрытие очень прочное, вы на нем впоследствии можете даже разделывать. Ага. Пока вы будете раскладывать, я включу духовку, чтобы она разогрелась. Алсу бер төрле булырга тиеш инде, формула. Я раскладываю лепешечки такие вот, да. Конечно, мин каймак салдым да, у күтәрелер микән дип уйлыйм. Сода салмадык. Ярар, күтәрелер дип уйлыйм. Такие воздушные лепешечки. Для них я выставлю температуру 190 градусов. В духовке покрытие такое же, как на противне. И поэтому ее будет легко очищать, даже если вы там пожарите курицу. Алсу, алты булса инде хәтем бер Була, Чөнки мин үзем менә берне ашап бетерергә риза. Так. Я ей говорю, 6 штучек, говорю, сделайте. Да. Правильно. Я Конечно. говорит, 4 съем из них, Да, говорит, а 2, говорит, вот разделите как-нибудь штучки. Прекрасно. Я поэтому... Какую Попробуй температуру сделать вам даже нужно вот будет для 7. бургеров? Я башкача Алсу кирәк түгел. Безгә кирәк я 6, я 8, я 4. Тагын ясарбыз. Бу бит шунда безнең техника, ул тиз генә эшләп бирә хәзер. Ага, да, Евгения? Мы включаем быстрый разогрев, температуру 190 градусов. Наберется температура очень быстро. Сейчас она показывает текущую температуру. Уже 164. Как только мы поставим в духовку, вы вставляете время приготовления 7 или 9 минут, но я думаю, что нужно будет 7, а потом проверить. И таймер прозвучит, подаст звуковой сигнал. Затем, когда вы приготовите, можно внести полученный рецепт, сохранить в индивидуальной программе, и в последующем уже не нужно будет выбирать температуру и вид нагрева. Даже детки, мужчины и начинающие кулинары выберут в личных программах ПП-бургеры
и приготовить Умная легко. техника. Безупречный, идеальный результат гарантирован. Может, пока сковородку включить, разговаривать? Да-да-да. Пока разогревается духовка, Давайте да, нам давайте. нужно включить сковородку. Давайте. Кухмара сковородасы, табасы, дуслар. Нержавейка. У нас индукционная плита. Варочная Кстати, поверхность да. индукционная, Былайдан поэтому пішіреге була, мен былай ортада да пішіреге була. Можно объединить. Менә минем өйдә түгәрәкләр, алар кайчак менә кастрюльләр сыймый. Вот у меня, говорит, дома иногда кастрюля не помещается. В одной Да. из... Да. спасибо, Поэтому теперь приходится- здесь а вот есть здесь, возможность пожалуйста, объединить, да. Итак, мы включаем. Ага. Да, так как сковорода у нас диаметром большая, мы можем выбрать зону объединения. Вот вы, Булат, выбирайте зону объединения. Вот Так. это. То есть Вот. вся зона будет разогреваться, да? Да, А. зона объединения, и мы ставим 8, 7 или 9, в зависимости от того, насколько мы быстро хотим разогреть. У нас... Прозвучал, да, звуковой сигнал, А у вас согласитесь, удобно. То есть все, он вообще удобно. просигнализировал. Отправляем осторожно, горячо. А На как второй думаете, на снизу, второй? да, я думаю. Ставить сверху или между? Между, да. Точность в духовках мили до 1 градуса, поэтому можно не бояться погрешности. И время приготовления, так как А вы мы не сейчас боимся? беседуете, чтобы вы не забыли, я установлю 7 минут, и духовка просигнализирует о том, что нужно проверить бургеры. Ну, все. Спасибо большое, масло Наслаждайтесь мы... приготовлением. Спасибо. А, Спасибо. я желаю вам хорошего настроения, а всех наших зрителей приглашаю в наши магазины на Назарбаева 16, на Чистопольской 26/5 и в Набережных Челнах на проспекте Мира 8А. Произнесите при покупке кодовое слово «Тамлекереш», и вы получите подарок. Ждем вас в наших магазинах. Я буду приходить к вам каждый день. Приходите, мы будем рады. Большое спасибо, Женя. Спасибо вам. Приходите на С дегустацию. удовольствием. Если получится. Все, я думаю, все получится. Что Все, там получится? с Милей все обязательно Да. получится. Спасибо. Спасибо большое. Таукларды кыздыра башлайбыз. Салабызмы тауықны? Әйдә, алсу тауыкны салабыз. О, әзгенә әле кішірейтікме? Бір бишкәк. Алтыға. Алты болсын, әйе. Менә тауық кесәкләрен біз майны күп салмадық, әйме? Майны мен әзгенә тамызып алдым. Тамызып кына алдым. Так. Һәм тагын бер кисәк. Қоям мен бүтінісін. Сала дия бөтенесен дә, әлбәттә. Біз аны әйләндірәбіз оннарысын. Тегеләй әйтәбез, булай кирәк булса бай да әйтергә мөмкинбез. Ага. Алсу, безнең тавык хәзер мына әйләндерәсе генә калды. Әзгенә бәлкем суда истеп алырбыз. Әле ярамый. Әле кирәк түгел. Әйләндергәч. Кызып алсын иде әйләндергәч. Бу пешә, тавык пешә, безнең теге мәсәле. Бургер. Бургерлар әзерләнә. Әйе. Буларны кисеп кенә хәзер куясы калды. Эш бетте диярлек. Әле Әйдә, бетмәде без шул. синең бер рубрика ясап алабыз. Бик кызыклы рубрика әзерләдек махсус синең өчен. ТН ТВ телеканалында тәмле көрәштә. Алсу, син бит инде мода артыннан гел күзәтеп барасың. Шундый модный киемнәр киеп чыгасың син һәрвакыт. Син стильный инде, син мактый бит инде син һәм. Шулай дип Сиңа уйлыйм. шуңа күрә шундый рубрикада тапканнар, син модельерларын да бик яхшы белергә тиешсең дип. Юк. Ә менә белергә кирәк булачак. Бу исемнәр сиңа таныштыр. Kelvin Klein, Paco Rabanne, Kenzo Takada, Armani Giorgio, Tom Ford һәм Donatella Versace. Ага, безнең 9 минут булды. Асу карап алалы. Юк, бераз гына тотарга кирәк тагын. Ай-яй. Күтәрелә. Димәк, мин сиңа хәзер фотоларын күрсәтәм. Син һәрберсен белергә тиеш булачаксың. Синдә калдымы менә? Ну, исемнәрне Кайсыннан әйтергәме? башлыйбыз? Әйдә менә иң беренчесе. Менә бу кем? Бу, әлбәттә, Donatella. Donatella Versace. Versace. Кайдан белдең син? Син белән таныш? Ну, у Versace урынына ул бит инде калган, Donatella хәзер гел күренеп тора. Мин белмәсем дә хәтта. Беләсең. Бу теге күрше авыл хатыны түгел инде точно. Күрше илнеке. Ярар, монсын белдең. 1 2 3 4 5 ау калды. Намысы кем? Әгәр син җайда булса, мин һәрберсенә фотографиясын һәрберсенең аерым күрсәтәм сиңа. Әйдә, шулай итәбез. Әйдә, шулай итәбез. Алай бәлки сиңа җайдарак Ир булыр. кешеләр, ирләрне белмим. Мин Зайцевны беләм. Менә бу кем? Donatella'ны алып аттык, 5 генә калды. Бу бит ни? Бу бит Фирдус Темаев. Дөрес менә, Ф хәрефе дөрес. Кем булды инде? Филин. Том Том Форд. Менә. Фирдус Темаев, фото булды бит инде. Егетләрне Итек начар алгатып, беләм. Егетләрне начар беләм.
Менә монысы кем? Исемнәре белән куй инде миңа. Йо, анысын. Юк, анда бит буталган исемнәре барыбер. Менә булай. Ну бу Пакарабана түгел бит. Ә нигә түгел битсең ул? Пакарабанымы? Бу Пакарабана. Нинди илчесе икән ул? Италия. Катлаулы сораулар бирмә миңа. А? Yo, men Пакарабан, o'zim ул сорыйм. бүтән җирдә ул яши, Ул бөтен, ул дөнья Так, кешесе. еще калып бара. Бу ни? Әйдә әле. Картайган әйме? Кемдер калды әле безнең анда? Армани калды бугай. Бу Армани. Ә булмаса? Бирәр мин дөрес әйтмәдем. Кельвин Клейн. Клейн. Кельвин Клейн. Эх. О, булган. Ул сүндерәбез әйе. Сүндерәбез. Безнең тавык чыгып чыкты. Хатын кыз белән ризык булды. Әйе. Так. Бу азиат. Моны инде Бу азиат. ярамый. Исемнәрен Бу аш аңлашыла инде. бу бит инде. Список. Руста түгел име? Йөзе буенча. Түгел инде, түгел. Безнең зайт нигә Безнең ясаган калды ул? кемнәр? Кем калды белмим. А? Кемнәр калды? Армани белән Кинзо. Кинзо бу. Ну, әлбәттә фамилиясе Кинзо. Вау. Кинзо һәм соңгысы аңлашыла инде. Әлбәттә. Монсы Армани. Армани. Also, сиңа бишле билгесе. Бер мәртәбә бит Тартыпсыз инде. бер тапкырдан ягышырга булды менә. Димәк, барысын да тагын кабатлап ачам. Инде хәзер син буларны унутмаячаксың, шулай Алла бит? бирсә, Алла бирсен. Сөйләштек. Аларны күзәтеп. Ашадым менә бу фирмаларны кайсы сиңа иң күп ашый. Кайсын? Мин Кинзо яратам. Ниләре, духилары, ароматлары. Мин яратам Армани. Ә син иратларыңа Versace. нәрсә бүләк итәсең менә? Февраль айына кирдек бит инде. 23 Бербери февральдә яратам. булачак. Бербери яратам. Нәрсә яратасың? Бербери. Барбари. Әйе. Нәрсә бүләк итәсең гадәттә 23 февральгә менә тиздән. Менә аларның бик тәмле ароматлары бар Берберинең. Син иреңә дә, ике улыңа да. Юк инде, уларга әлбәттә бренд булмаса да ярый алар. Ох, Бәләкәй. Нигә син олысың шулай? Олысы Ул безнең бәләкәсең. вообще күп куштан. Ул бик матур киенергә ярата. Ул үзенә шундый стиль сайлап алган һәм инде шешин ясап, сәгатьләр киеп Гелләр белән әллә? Юк, гелләр белән түгел. Сәгать мондай? Ул башта үстергән иде шешин, аннарысын кырып алды под ноль полностью. Пляж. Әйе, ну пляж түгел инде машинка белән. Модно дип. Аннарысын аның сәгать коллекциясе бар, сәгатьләр коллекциясе. Ул инде Сәгатьләр стенадагымы, кулда йөртә торган сәгать? Әйе инде, әлбәттә, стенадагы түгел, кулда йөртә торган һәм Восток аларны дигәне бармы алыштырып тора. Восток дигәне юк. Аның әйбәт Электроника. сәгатьләре. Монтана дигәннәре элек. Хәтерлисеңме? Ну, Син алып бирмәгән шундый Монтана дигән 4 кнопка. Тагын ниндидер маяк дигәне бар емисең. Бар ие. Караласың. Әйдә чыгар. Булган бугай инде, койма, муксыда булган. Безнең Әз генә кызарсын. яхшы, сөйләштек инде хәзер. 23 февраль турында да бераз яшь бар. Also, безнең тавык та пешеп чыкты. Тавык әзер. Әйдә әз генә мин әзерлим. Замечательно булган. Әзерлим Без хәзер кыяр. кыймакларны алабыз, кыйммәтле бургерларны алабыз, барысына түзәбез дә. Бетте китте вә сәлам, безнең эш инде бетте җәмәгать шуның белән. Also, Менә каймак калдырмадык, әз генә йомшартыр өчен каймакны сөртергә. бит ул. Әз генә бирегез әле каймакны сөртергә нигә? Ишкә. Булка өстенә, ни өстенә? Эштән алабыз хәзер, әмма. Чөнки ул кыры булмасын өчен. Болай да кыры булмый инде ул, күкәй булгач. Бу да бик тәмле булачак also. Ашама. Ашама түгел. Но туз салмыйбыз, чөнки бу безнең ПП. Я, достар, безнең бүгенге ПП бургерлар, аның исеме дә шундый ПП. ПП диләр, әмма. Син үзеңә бик яратасың ПП дигән сүзне. Әзер. Also, менә карап торышка әмма Нишаба килеп чыккан. Алай димә, Нишаба. Юк, бик матур да, кызык та, чынлап та менә мин хәтта фотография белән чагыштырганда да монда менә тайпылыш дип әйтегәндә, әмма бик алын хәтле зур түгел. Ләкин менә бу бургерлар, син аны хәтерлисеңме, икмәк дигән, ул бераз тегендә кабарыбрак тора. Камиляныкы, Камиланыкы. Беләсеңме нигә шулай? Син үзең хатаңны аңладыңмы? Юк. Менә монда бу әйберләрне эшләгән вакытта нәрсә эшләдең син ялгышрак? Син теге массага әшмәтәнне тутырдың. Аны салмаска иде. Әшмәтәнне мондарак калдырырга иде. Менә шунда гына. Тулайым алганда, син барсаң дөрес эшләргә тырыштың, син аны белмисең, син белеп тумагансың. Аны беренче тапкыр Мен белмидем монда нәрсә салганны. Куйдылар, каймак, мин аны Also, шуңа менә тышкы ние буенча мин инде монда
җиңүне бирәм теге Камилага. Мин бик сөенәм, чөнки ул минем якташ та, әле син әле ашап та юк. кара. Хәзер Бургерны алып карабыз. кем вилка белән ашый инде, бургерны кул белән тотып ашыйлар. Менә матур итеп. Культурный кешеләрне. Әле син Blacksta Шпинат. бургерларын перчатка белән дә ашыйлар әле тотып. Ул бит Атыты баша буламы? инде ул бит бер кая да китми. Юк, аны әйтә, җеп була. Шикелле. Шулай Җеп була, мин. Син я. бигрәк культурный. Интеллигентный. Ай-яй-яй. Так, давай тегел, килтәсендә түгел. Мин ышанам, моның тәмлелегендә бер шигем дә юк, беләсеңме? Тәмле булуында бер шигем дә юк. Әйдә. Бисмиллахиррахманиррахим. Сол инде Авыз зур түгел бит. мин инде. Зөйтү бисмилlah. Папа. Папа. Also, тәме буенча бик тәмле булган. Шунап та. Әгәр дә теге яки бу папа ризыкта аз генә ит кисәге булса, мин аны шуны хәтле яратам, беләсеңме? Ага. Тавыгы да пешкән тәмле итеп име? Тавыгы да пешкән, Үзем дә оста име? помидоры да пешкән. Аллага шөкер ярар. Мин шул яфрагын гына Син ашармын. яфрагын ашарсың, анасың. Хәзер теге стоп, снято дигән команда булган, анасың без аны барысы да ашыйбыз, әйе. Былай Also, тәме буенча бик тәмле. Бик тәмле, папа җиңелчә менә шундый ризык, ләкин бу мәшәкатьле ризык. Моны беләсеңме нишләргә була? Теге омлет иттереп әзерлисең дә, Болгатасың да, помидор эчендә саласың. айырып, барысында мин инде аны эшләмәс идем. Also, әйдә бу табаны без буага җибәрәбез, Камила исемле кызга. Әлбәттә. Кукмара безнең тапшырыбызның генераль спонсоры. Кукмара металл соусы заводы. Һәм бу беләсеңме, аларның теге төрле линиялары бар. Һәм бу гранит ультра табасы менә шундый. Гранит ультра линиясе дип әйтәбез без. Гранит ультра табаларының ислеге ризыкны табага ябыштырмый торган уникаль сыйфатларга ия. Таба ислегендә яңа буын минераль кисәкчекләр бу табаны төрле зыян күрүдән саклый. Шуңа да бу таба белән эш иткәндә сез курыкмыйча тимер кашык куллана аласыз. Гранит ультра табалары башка табаларга караганда 6 тапкыр озаграк хезмәт итә. Менә шулай. Нәрсә миссияны тапшырмакчы идем, ләкин мин бик теләп, бик рәхәтләнеп безнең телевизион тамашачыларга да Котлыйбыз. тапшырам. Әйе, бу табаны алар да куллансыннар. Һәм дуслар, сез дә кемнәр менә карап торды бу тапшыруны, әйдәгез, ел кулланып ятмагыз, өегездә булган кызыклы рецептларны фотога төшерегез, башта ясагыз, анасын фотога төшереп, безгә безнең редакциягә юллагыз зинһар өчен. Һәм шулай артистларга каршы сез көрәшәчәксез. Көрәшүкне түгел, әле җиңү ту мөмкинлеге дә сезнең булачак. Котлыйбыз, Камилә, сезне. Бу китә сезгә. Алсы сине бүләксез җибәрмибез инде. Шулаймы? Син безнең бит инде тапшыруның безнең студиябызның һәр даим кунагы. Шулай булгач, сиңа барыбер безнең тапшырыбызның генераль спонсоры Кукмарадан менә мондый истәлекле пакет кына түгел, пакет içinde бүләге дә бар, яме? Нәрсә бигенә? Бүләкләре дә бар. Сиңа кызыклы рецептлар язып барыр өчен рәхмәт, книжкасы, аңладым. календариклар, ручкалар барысы да бар. Also, Рәхмәт. Чын күңелдән. Чын күңелдән рәхмәт. Зур рәхмәт сиңа, син бүләкне монда куеп тор да, Ярар. әйдә безнең телевизион тамашачыларыбызга үзеңнең теләкләреңне ирештерә аласың. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, дусларыбыз. Якынашып килүче бәйрәмнәр белән котлыйсым килә. Һәм инде әлбәттә менә шушы яңа елыбызда, яңа язгы, җәйге көннәрдә мин сезгә барыгызга да матур кайфлар, уңышлар һәм инде әлбәттә бәхет телим. Безнең белән булыгыз, безнең җырларны рәхәтләнеп тыңлагыз. Also, biz рәхмәт сиңа. Сиңа бу теге кара урманлы зур эшләреңдә дә уңышлар теләбез. Калабыз. Амин. Үзеңнең иҗатыңда да уңышлар сиңа, әйме? Рәхмәт, Гаиләң исән-имин булсын. Рәхмәт, Матур яшә, матур иҗат ит. Һәм инде, дуслар, сез дә безнең менә бу матур тапшыруларны күзәтеп барыгыз. Тагын әле кунакка кил. Рәхмәт. Истәп куйырга мөмкинме? Тәмле яшик, тәмле ашык һәм инде тәмле көрәшне һәр даим, һәр атна саен BNTV телеканалында күзәтеп барыгыз. Сау булыгыз.